الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا الذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد Барша галимләрнең Раббысы, тәрбиячесе, яратучысы булган Аллаһ Субханаху ва Таалагә барча хәмд сәнәләребез ирешсен. Шулай ук йөрәкләребезнең түреннән чыккан салават шәрифләребез, юлбашчыбыз, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга ирешсен. Хөрмәтле мусламаннар, шушы изге җомга көне белән сезне тәбрик итәм. Аллаһ Тәгалә барчагызга да күңелләрегездәге изге ният, мурат, максатларыгызга ирешергә насип әйләсен. Күңелләребездә булган барча начар сыйфатларыбыздан арынырга насип итсен. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһның Расулы саллаллаху алейхи ва саллям мусульман кешесе башкаларга кулы белән дә, теле белән дә зарарлык итмәгән заттыр дип әйткән. Әйе, чыннан да бик уйландыра торган сүзләр. Без барыбыз да үзебезне мусульман дибез. Намаз укыйбыз, розасын да тотабыз. Әмма еш кенә кемдер я кулыбыз, я телебез белән үпкәләтергә, кимсәтергә мөмкинбез. Шул рәвешле кемнеңдер хакына керүебезне сизмичә дә калган чакларыбыз бар. Жан ияләре күп бит. Монда сүз кешеләр хакында гына бармый. Без барлык жан ияләре өчен дә җавап тотачагыбызны онытмыйк. Мусульман кешесе Аллаһыга буйсынган дигәнне аңлатадыр. Әгәр Аллаһ Тәгалә тыйганны эшләр, аны ачуландыра торган гамәл кылабыз икән, димәк, без гамәлебез белән ул кысалардан чыгабыз. Начар гамәлнең эзе каладыр, кардәшләрем. Бер галим болай дип әйткән: "Гунахыбызны Аллаһы кичерер, ләкин уяты калыр, уятын кая куярбыз." Хөрмәтле дин кардәшләрем, динебездә гыйлем бик мөһим, наданлык бик начар. Ләкин аннан да яхшырыгы, мөһимреге ул әдәп. Тәрбия кичкенәдән сеңергә тиешле нәрсә. Әдәпле надан, карагыз, әдәпле надан тәрбиясез галимнән хәерлерәк диләр, кардәшләрем. Әдәп һәр нәрсәдә дә кирәкле. Кая гына барма, әдәпле булу хуштыр. Мусульман кешесе, ягъни Аллаһыга буйсынган, башкаларга зарар китермәүче кеше әдәпле кешедер. Әдәп илек Аллаһыдан уялуга өйрәтә. Шулай ук башка мәзһәбтәге кардәшләрне дә, галимнәрне, хатта гади фәкыйрьләрне дә хөрмәт итәргә, улыларны улы, кичкеләрне кеше итәргә өйрәтә. Шуңа да ислам динебезнең тамырында әдәп ята. Көннәрдән бер көне Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларга булай дип әйткән: "Кем дә кем Аллаһыга ва кыямәткә иман китергән булса, сүз сөйли икән, хәерлесен генә сөйләсен, я тик торсын. Кем дә кем Аллаһыга ва кыямәткә иман китергән булса, күршесенә зарар салмасын. Кем дә кем Аллаһыга ва кыямәткә иман китергән булса, кунагын икрам кылсын, кадерләсен." Күрәсезме, хөрмәтле кардәшләрем? Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям иманны күркәм хылык белән бәйли. Хадиснең икенче өлешендә Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям иманың булса, күршегә зарар салучы булма дип әйткән. Димәк, ислам дине
ул иң беренче чиратта күршене дә рәнҗетмәү. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламның бик мәшһүр сорауга җавабын хәтеребезгә төшерик әле. Берәү аннан булай дип сораган: бер хатын бар, ул нафил намазлар укый, нафил намазлар тота, тик күршеләре аннан имин түгел, ул аларга зарар сала. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям булай дип әйткән: ул хатында һичбер хәерлек юктыр, ул җәһәннәмдә. Бересе фарыз булган гыйбадәтләрен гына кыла, тик күршеләре анардан сәламәт имин булдылар дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям ул җәннәттә дип җавап биргән. Раббыбыз кудси хадиста булай дип әйтә: әгәр бәндә миңа карата гунах кылса, соңра үкенеп тәүбә итсә, мин аны кичерәм. Әгәр икенче бер колымны рәнҗетсә, рәнҗетелгән бәндәмнән гафу сорамыйча, мин аны кичермәм әйткән. Кардәшләрем, золымлык кылу бик зур югалту. Шуңа гаепләргә уйламыйча артык сүз әйтергә ашыкмагыз. Есть изречение пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям: мусульманин — это тот, от рук и языка которого не страдают другие. И мы стараемся следовать этому хадису. И каждый из нас считает себя мусульманином. Да, мы читаем намаз, держим пост, казалось бы, все соблюдаем. Но иногда кого-то можем обидеть, задеть рукой или языком, даже ненамеренно. Нарушить чьи-то права, даже может быть и не специально. Поэтому в этом необходимо проявлять особую внимательность. Не считать это чем-то незначительным и маловажным. Нужно помнить о соблюдении адаба и ахляка, то есть норм нравственного поведения. Заниматься самовоспитанием и саморазвитием. И тот мусульманин, кто подчиняется Аллаху и не нарушает прав других, безусловно, воспитанный, благонравный. Подобная нравственность учит стыдливости перед Аллахом, а также проявлению уважения к другим масхабам, ученым, простым людям, будь то бедный или богатый, младше нас или же старше нас. Мы знаем известный вопрос, заданный сподвижниками пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям, и его ответ. Его спросили, что одна женщина все соблюдает и даже больше, читает нафиль намазы, держит дополнительный пост, но при этом от нее страдают соседи, с ней небезопасно. Где ее место? Пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал, что от этой женщины нет никакого блага, и она в джаханнаме. И ему рассказали про другого, кто читает только положенные фарды, без дополнительного, но при этом он живет мирно с соседями, и они от него довольны, и от него исходит безопасность. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: он в джаннате. И хадис кудси, мухтарам джамага, где сам Всевышний говорит: если раб мой совершит грех по отношению ко мне, а после раскается и не вернется к нему, то я его прощу. Но если он обидит кого-то из моих рабов, я не прощу до тех пор, пока он не попросит прощения у того, кого он обидел. И также не надо забывать хадис о судном дне. Когда мы предстанем перед Всевышним Аллахом Раббуль Изза, и у нас будет и пост, и намаз, и хадж, и закат, и много других хороших дел, но при этом мы обидели, оскорбили, нарушили чьи-то права, и придется отдавать из своих хороших деяний одному, другому, и до тех пор, пока ничего не останется, а очередь еще не закончилась, тогда, если нечего будет взять, они станут отдавать свои грехи, и так до последнего человека. Пусть же Аллах Раббуль Изза простит нам наши недостатки и убережет нас от запретного и порицаемого, укрепит наш иман и даст нам силы
пройти все его испытания и быть достойными его благ и помощи. Аминь. ألا إن أحسن الكلام وأبلع النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام